Түбән Камада иң яхшы Коръән укучыны ачыкладылар. Бәйге балалар арасында узды. Аның күп еллык тарихы бар. Башта ул Үзәк мәчеттә, хәзер шәһәр күләмендә оештырыла. Быел конкурс Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры бинасында узды. 100дән артык малай һәм кыз изге китапны яттан белү дәрәҗәсен күрсәтте. Аларның чыгышларын бергәләп карыйк. Сөлейман Халиловка 4 яшь изге китапны теле ачылуга өйрәнә башлаган бүген дини белемен Коръән уку бәйгесендә сынап карарга була. Конкурс балалар арасында уза. Катнашучыларның күбесе зур сәхнәгә тәүге тапкыр аяк баса. Мин бик яхшы әзерләндем һәм мин беренче урын алырга дип килдем. Бәйгенең күп еллык тарихы бар. Башта ул Үзәк мәчеттә быел Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры бинасында үткәрелә. Зур залда малайлар, кечесендә кызлар чыгыш ясый. 100дән артык бала изге китапны яттан белү дәрәҗәсен күрсәтә. Төп шарт Коръән җүзләрен яттан белү, аларны дөрес итеп әйтү ди конкурс оештыручысы. Без аны һәр ел күтәрергә тырышачакбыз, һәр ел яхшыртырга тырышачакбыз. Безнең җирлегебездә, безнең шәһәребездә Коръән хафизлар әзерләнсен өчен, безнең шәһәребездә Коръән укучы балалар күбрәк булсын өчен. Катнашучыларның чыгышларын мәртәбәле жюри бәяли. Булар Үзәк мәчет остазлары, Коръән һәм сөннәт эшләре буенча бөтен дөнья оешмасының вәкаләтле вәкиле Ибрахим хәзрәт Сабиров һәм Коръән хафизлар әзерләү үзәге директоры Габдрәшид хәзрәт Фәйзов. Elhamdülillah onun Mateyos'un yaştahasız şundan Salih Hazret etmişler derece bu. Cüzne tapşırırga, anası ikinci cüzne yartı Kur'an'ı inşallah hem Kur'an hafizler bulurga şunday bir baskış, şunday etergeç dip oylayım bunday konkurslar. Һәр номинациядә 4 урын билгеләнде. Җиңү яулый алмаган балалар да буш кул белән китмәде. Катнашучыларның барысына да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Конкурс Ният фонды ярдәме белән үтте. Альбина Вәлиева, Рафаль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.